Түбән Камада төрле милләтләрнең иң уңган, иң булган кызлары арасында бәйге узды. 8 кыз үз милләтләре белән таныштырдылар. Катнашучылар һәм тамашачылар арасында рус, татар, башкорт, әрмән, чуаш, удмурт милләт вәкилләре бар иде. Кызларның барысы да үз милләтләренең үзенчәлекле гореф-гадәтләрен, йолаларын чагылдырган чыгышлар әзерләгән. Тулырак хәбәрчебез Рушания Сибатова репортажында. Язмышымды алдап маташтым. Сәхнәдә башкорт кызы Корлыгаш Киреева. Туташ 90-нчы балалар бакчасында тәрбияче булып эшли. Түбән Камада 4 ел яши. Туган теленә мәхәббәте һәм хөрмәте көчле. Моны ул милләт кызы бәйгесендә дә дәлилләде. Минем ата-әсәем дә башкорт булгас, мен бит инде быгатиклем Башкортстанда яшәнем, башкортса белем алдым бит инде һәм бу башкортларны беләм бит инде, үз телем бит инде. Бу конкурста ишеткәс тә инде мин катнашам дип әйттем. Леди национальность бәйгесе Түбән Каманың халыклар дуслыгы йортында уза. Шәһәр күләм конкурста 8 кыз катнаша. Араларында рус, татар, башкорт, әрмән, чуаш, удмурт милләте вәкилләре. Миңа 17 яшь, мин 31 мәктәптән килдем. Бүген мин татар халкының милләтен күрсәтәм. Мин инде әзерләнеп килдем. Шигырь дә сөйләп күрсәтәм. Мин хәзер сәхнәгә чыккач, инем дә күрә, бабаем да күрә, әбием дә күрә, дуслар да күрә. Бәйгенең максаты төрле милләт вәкилләре арасында дуслыкны ныгыту, талантлы яшьләрне үстерү. Жюри әгъзалары кызларның чыгышын номинацияләп бәяли. Әмма җиңүче исеменнән 12-нче гимназиядән Лилия Ишмуратова лаек дип табыла. Рушания Сибатова, Рафаэль Ракыйпов, Яңалыклар.